Куйбышев исемендәге кооператив уңганнары 2020 елга зур планнар белән аякка басты. Агымдагы елда Югары Чүреккүл авылында яңа технология буенча 1200 башка исәпләнгән сөт комплексы төзеләчәк. Аның проекты Башкортстан башлыгы үткәргән инвестиция сәгатендә хупланды дип билгеләде үз чыгышында 30 гыйнвар көнне Түбән Чүреккүл авылының социаль-мәдәни үзәгендә оештырылган хуҗалыкның еллык отчет җыелышында кооператив рәисе Вадим Абзалов. Әйтергә кирәк, узган 2019 ел хуҗалык өчен уңышлы ел булган. Бүгенге көндә кооперативта барлыгы 97 кеше исәпләнә. Барлыгы отчет елында 131 миллион 880 мең сумлык продукция җитештерелеп, шуның 88 миллион 694 мең сумлыгы сатылып, рентабельлек 26.5% тәшкил итә. 33 миллион 243 мең сумлык ашлык саттык. Үз кыйммәте 626 сум. 42 миллион 630 мең сумлык сөт сатылды. Үз кыйммәте 1875 сум. 13 миллион 252 мең сумлык ит сатылып, үз кыйммәте 8865 сумлык тотылды. Эш хакы түләр өчен 21 миллион 200 мең сум тотылып, уртача айлык эш хакы 18 мең 213 сум тәшкил итә. Кооператив Чүреккүл авыл биләмәсе территориясендә урнашкан. Шуңа күрә авыл биләмәсендә үткәрелгән төрле бәйрәмнәргә, шулай ук мәктәп һәм балалар бакчасы коллективларына матди һәм техника белән ярдәм итеп торабыз. Ябалар битте авыл биләмәләренең проҗирләрен кулланганга күрә аларга да спонсор ярдәм күрсәтәбез. Барлыгы буларга өстәп авыл биләмәләренә җирле инициативаларга ярдәм итү программасына кушылып финанс бүләбез. Спонсор ярдәмнәренең чыгымнарын 1 миллион сумга чаклы җыела. Отчет җыелышында төп докладчы чыгышын бош агроном Искәндәр Абзалов, бош инженер Рәмил Галләмов, бош зоотехник Олег Гыйләжев тулыландырды. Һәрберсе үз тармагы торышы белән таныштырды. Бош бухгалтер Лариса Мортазина хуҗалыкның 2020 елга үсеш һәм финанс планын тәкъдим итте. Шулай ук профсоюз оешмасы рәисенең доклады тыңланды. Җыелышка чакырылган кунаклар муниципаль район хакимиятенең икътисад, сәүдә һәм эшкуарлык бүлеге башлыгы Эльза Закирова, Россельхозбанк җәмгыятенең өстәмә офисы управляющие Резида Мулагалиева, Русия Федерациясе хөкүмәте тарафыннан кабул ителгән авыл территорияларын комплексы үстерү дәүләт программасы белән таныштырдылар. Җыелышта район авыл хуҗалыгы идарәсе начальнигы Илдар Нәбиев катнашып, алдынгы хезмәткәрләргә механизатор Фәрит Шейхутдиновка, водитель Халид Рахмановка, район хакимиятенең терлекче Рәмил Мөхәммәдиевка, водитель Илшат Фәтхетдиновка район авыл хуҗалыгы идарәсенең почет грамоталарын тапшырды. Җитәкчелек тарафыннан югары производство күрсәткечләренә ирешкән водитель Илдан Мурзин, механизаторлар Рузил Аразов, Анфир Шамратов, Данис Әдхамов, савымчы Рания Арасимова, терлекче Гүзәлия Газетдинова, склад мөдире Вадим Акрамов кооператив идарәсенең истәлекле бүләкләренә ия булды. Лаеклы ялга китүче Гөлсинә Баянова белән Мәүлидҗан Хуҗин хөрмәтләнеп, бозау белән бүләкләнде. Шулай хуҗалыкта эшләүче бар хезмәткәрләр акчалата премиялар белән тәбрикләнде. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.